ошо күннерде тамамладым. Мына шул жерде мен әйтәм инде ул фикерләрне. Без бит дөресен әйткәндә нинди генә уңышларга ирешсәк тә, кайлыграк барып чыксак та, ниндидер ят телләрне өйрәнсәк тә, без барыбер үзебезнең милләттән башка без беркемдә түгел. Үзебезнең туган нигезебездән башка без беркемдә түгел. Бар шундый төшенчә, иерархия бытия, яшәеш иерархиясы. Син үз милләтеңнән сикереп, каядыр кемнеңдер милке ниндидер дөньяның зур шәхесе була алмыйсың. Хәтта Шекспир ул иң беренче чиратта инглиз драматургы. Кемне генә алсак та, нинди генә яхшы эшләр, нинди генә гамәлләр кылса да, кешенең ул каһарманның иң беренче чиратта кем ул, каян ул, исемен, фамилиясын сорыйлар, кайда туган, аның әти-әнисе белән кызган, шулай бит инде. Аларның биографияларын, тәрҗемә хәлләрен язарга кирәк, чөнки китапларда бастырырга кирәк. Чөнки син нинди генә затлы кеше булма, син барыбер ниндидер теге тамырларсыз җир белән күк арасында эленеп тора торган ниндидер бер объект, субъект була алмыйсың. Шуңа күрә менә бу Туган батыр китапларын язганда да без менә шул күзлектән чыгып, менә шундый уй теләкләр белән иҗат итәбез. Минем уйлавымча, бу эшне дәвам итәргә кирәк. Без инде Туган батыр проекты өстендә көн-төн эшлибез, без аны дәвам итәбез. Инде 3нче китап менә языла алды. Бу фильмнарның да дәвамы булсын, ул кызык булыр минемчә. Чөнки без бүгенге көндә инде үткән заманнарга караганда да ныграк киләчәк буын турында без менә хәзер бүген без уйларга тиеш. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.